Элифбе шорбасы. Merhaba. Kel, Арифе сүзләрне не кадәр яхшы белгәнеңә бакайык. Элифбе шорбасыны карыштырмак өчен кашыкка бас. Несне яда хайванларның пәйда булган ясымны олар башлаган арифның төбенә кой. Гогерджин, Учак, гуль, урба, кыяр, нар, нарат, ораз, вапур, инжир, итбурун, вашак, оп-оп куш, көпек, күнеш, орак, лескер, елканат, лейлек, йылан, зердали, макара, мышык, зурна. Аферин, Арифе сүзләрне яхшы белә икәнсең. Кырым Junior сайтымызда да ойна.